Yaxshimi do'stlar, bugun sizlarga dunyodagi har qaysi davlatlardagi donliq otlarni qisqacha tanishtirib o'tay. Angliyaning donliq poygayeti Frankl. Frankl 2008-yil 2-oyning 11-chi kuni Angliyada tug'ilgan. Sap nasllik poygayeti bo'lib, hozirgacha yaratgan qimmati 150 million pound sterlingdan oshdi. U tunji qitim maydoniga chiqib 14 maydon musobaqasining hammasida g'alaba qilgan. Buning ichida 8 qitim 1-chi darajalik musobaqaning chempioni bo'lgan. 2011 va 2012-yillik Yevropa otchoyi bo'lgan. Ирландияның данлык бәйгәйете Галило. Галило 1998-йылда Ирландияда туылган. Уның дадысы данлык бәйгәйете Игарчы Кудук, анысы Шәһәр Дәңгезе. 2 яшь вакытында Галило тунҗы кытым мусабакага катнашыпла, һәммәне айран калдырган. Гәрчә аны чагыда мусабакада күчлек рәкибе булган булсымы, ул янала 16 ат ичидән оңышлык алда озып чыгып, 14 ат орын өстенлеге белән үзенең кәсби хаятыдагы тунҗы нәтиҗә кагызын тапшырган. 3 яшь Галилоның мусабака хаятының алтын мәзгиле булып, ул бу мәзгилдә җәми 7 кытым мусабакага катнашкан. Алдынгы 5 кытымда чемпионлыкны кол келтергән. Буның ичидә Англия дрибе ва Ирландия дрибе 2 мәйдан классик мусабакасы бар иде. Галилоның хаятында шанлык дешке булды. 2013 елгача оның 7 нөвәрлек рәсми әвлатлары ичидә 100дән артык мусабака чемпионы барлык келде. Буның ичидә 35 туяк 1-нче дәрәҗәлек мусабака чемпионы бар. Буның ичидә иң даңлыгы янала Европадагы яңылмас ат шаһи дип намалган Франклинга мәнсуб. Франция данлык бәйгәете Жофу. Жофу 2010-чы елда 4-нчының 7-нче көне туылган. Бу франциялык юлдыз дәрәҗәлек тулпар гәрчәтчесе булсымы, ләкин бәкле батыр иде. 2014-чы елда 10-нчының 5-нче көне Жофу ярысын яңып, Зәппәр дәрәвәсе мусабакасына муваффиятлык кылып, дөнья буенча иң юқры мукафат чимлек ат бәйгесе чемпионы булды. Шу елда күздә тарих яратып, 3 кытым Зәппәр кучыш мусабакасында алдынгы катарда турдыган Сан-Кило мусабакасында мәйданга чыкты. Әмдә көпчелекнең үмидене ярды чемпион болды.